Бұрынғы Алабуға шәһәренең һәр паркы һәм скверы күз оңында. Җәмәгать күзәтүчеләре аларның торышын тикшереп торалар, төзекләндерү буенча киңәш тәкъдимнәрен җиткерәләр. Хәзер Алабуганың һәр паркы һәм скверының үз җәмәгать күзәтүчесе бар. Алар шәһәр матурлыгына битараф булмаган гади кешеләр. Гөлфирә Бердәгалиева шундыйларның берсе. Аның карамагында Георгий паркы һәм йорт янындагы бакча скверы. Һәр иртәдә ул паркта йөрергә чыга. Микрорайон халкына шундый бүләк ясаганы өчен шәһәр җитәкчелегенә рәхмәт әйтәсем килә. Бик яхшы ясадылар. Миңа табиб шунда йөрергә киңәш итте. Биредә кыйма җиһазларны ватучыларны күреп йөрәгәрне. Паркны матур киенчә саклыйсы килә. Шуңа күрә гел күзәтеп, тәкъдимнәрне җиткереп торам. Аны шәһәрдәге кайбер кешеләрнең җәмәгать киңлекләренә мөнәсәбәте бик борчый. Гөлфирә апа көн саен җимерү, вату күренешләренә очрый. Ямьсез сүзләр язучылар, рәсем ясаучыларга да эче поша. Ватылган, җимерелгән урыннарны фотосурәткә төшерәм. Аларны идарәче компаниягә бирәм. Тәртипсезлек күренешләренә чик куясы иде. Тиешсез урында этләрне йөртүне дә туктатырга вакыт. Кайбер балалар да тәртипсез уйныйлар, җиһазларны ваталар. Аларга кызыктыр да, ләкин паркның җимерелүе өчен борчылам. Гөлфирә Бердәгалиева шәһәр хуҗалыгы буенча киңәшмәдә дә тәкъдимнәрен әйтте. Биредә һәр җәмәгать күзәтүчесе үз паркы турында сөйләде. Узган атнада Александровка һәм Пионер паркларын тәртипкә китерделәр. Эскәмияләрне буядылар, уен мәйданчыклары, баскычлар ремонтланды. Декоратив элементларны чистартып буядылар. Көн саен чүп-чарны җыештыралар. Җәмәгать күзәтүчеләренең тәкъдимнәре безгә төзекләндерүне вакытында оештырырга булыша. Шул вакытта вату, җимерү күренешләрен булдырмас өчен күзәтүчеләрнең дә күп булуына ирешәсе иде. Георгий паркына видео күзәтү системасын урнаштырырга керешкәннәр. Бүген дә Гөлфирә Солтановна берничә җимерелү очрагын күргән. Шулай да шәһәр халкының тәртип саклауына өмете бетмәгән әле. 4нче микрорайонда яшәүчеләргә мөрәҗәгать итәм. Паркны төзек хәлдә саклык, җимермик. Бу ял итү, саф һава сулау урыны. Паркның кадерен белик. Ания Гыйбадуллина, Әлфинә Хуҗина, Айрат Шәйгалләмов, Татарстан яңалыклары, Алабуга.